Чираттагы котлау шулай ук 55 яшьлек юбилер өчен яңгырый. Кор кызыдай көлгән дип башланган, фәкать шәфкать туташларына багышланган җыр яңгыраса, ирексездән күз алдына көләч йөзле Ырсай авылының фельдшерлык-акушерлык пунктында 30 ел дәвамында тәүлекнең һәр минутында халыкның саулыгы сагында уяу торучы фельдшер булып хезмәт итүче туганыбыз 20 июнь көнне үзенең күркәм юбилеен 55 яшен билгеләүче Ямалетдинова Зәлия Мәгъфурҗан кызы килеп баса. Авыл халкы өчен фельдшер үзе үк табиб, шәфкать туташы, ашыгыч ярдәм хезмәткәре, халыкның уң кулы, күп вакытта кешене үлем тырнагыннан йолкып алып калу сәләтенә ия чын фәрештә ул. Зәлиябыз тамырлары белән матур сөн буеның күркәм табигатьле талантларына бай Шәммәт авылында 4 балалы Мәгъфурҗан абый белән Хөллия апа Сәрвәровларның гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Абыйсы белән апасына сөекле сеңлекәш булса, сеңлесе Диләрәгә хәстәрлекле апа булып үсә ул. Сәрвәровлар гаиләсе Шәммәт авылында зур ихтирам казанган гаиләләрнең берсе. 60 ел бергә гомер итәләр. Мәгъфурҗан абый гомер буе сөн совхозында хезмәт салса, Хөллия апа шәфкать туташлары әзерләү курсын тәмамлап, Шәммәт фельдшерлык-акушерлык пунктында кеше медицина хезмәткәре булып лаеклы ялгача хезмәт итә. Бу изге һөнәргә ихтирам хисе Зәлиягә бала чактан әнисе аша бирелгәндер. Мөгаен чөнки кыз аңа ияреп эш урынына бу һөнәрне үз итә, фәкать шәфкать туташы булу хыялы белән янып яши башлый. Мәктәптән соң максатын чынга ашыру хыялы белән 1981 елда Бөрү медицина колледжына юллана һәм фельдшерлар әзерләү бүлегенә укырга керә. Укуын уңышлы тәмамлап, кулына диплом алган кыз хезмәт юлын Югары Яркәй 10 санлы һөнәрчелек училищесында фельдшер булып башлый. Монда Зәлия Мәгъфурҗан кызы һәр укучы баланың сәламәтлеге сагында уяу тора, намуслы эшли, тәҗрибә туплый. Кыз баланың язмышы кайсы якта икәнен бер Ходай гына белә. Зәлияне исә язмыш җирләре Ырсай авылына алып килә. 1989 елның ап-ак карлар яуган гыйнвар аенда минем тормыш иптәшемнең туганы, сабакташы дусты Ямалетдинов Радик Мөкәммил улы белән чәчләре чәчкә бәйләнә аларның. Әйткәндәй, безнең Радигыбыз да матур, тату гаиләдә туган. Әтисе гомер буе Урал колхозында терлекче, Гөлсем апа алдынгы сыер савучы булып лаеклы ялгача хезмәт юлы салдылар. Тормыш иптәше Радик та бик күп еллар колхозда алдынгы шофер булып эшләгән, хөрмәтле ир асылы. Уйлавымча, Зәлия Мәгъфурҗан кызының йокысыз төннәр бәрабәренә ирешкән уңышларының бәрәкәтен, куанычын, шатлыгын күрүгә Радик Мөкәммил улының зур өлеше кергәндер. Ни өчен дигәндә, һөнәри яктан олы уңышларга, зур хөрмәткә ирешүдә нәкъ менә гаилә ныклыгы, тормыш иптәшенең терәк таянышы кирәктер ул. Ныклы дөнья тоткасы булмаса, эштә дә, йортыңда да бер ялгызың һич өлгерлек түгел ди Зәлия. Эшемдә яулаган казанышларым өчен дә, авыл кешеләренең олы рәхмәтен яулавым өчен дә һәр яклап терәк булган тормыш иптәшемә, балаларыма чиксез рәхмәтлемен. Зәлия белән Радик зур, бар уңайлыклары булган йорт җиткереп керделәр. Радикның әти-әнисен дә тиешенчә карап, тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Балаларына килгәндә Радик белән Зәлия ике мәхәббәт җимешләре, кызлары Гүзәл белән уллары Радимны дөрес тәрбия биреп, җәмгыятькә файда китерердәй кеше итеп үстерделәр. Бүгенге көндә алар үз гаиләләре белән яши. Гүзәл әнисе үзеннән китеп башта Туймазы медицина колледжын тәмамлады. Сеңгәрән авылында фельдшер булып хезмәт юлын башлады. Ортабан Уфада эшли. Шул ук вакытта Башкорт дәүләт медицина университетының менә инде 6нчы курсында белем ала. Булачак табиб-терапевт ул. Балта шигете алмазны пар итеп, матур гаилә корып, Азалия белән Маратны үстерәләр. Уллары Радим Уфа дәүләт авиация техник университетын уңышлы тәмамлый. Бүгенге көндә Транснефть Урал җәмгыятендә алыштыргысыз хезмәткәр. Бурай сылуы Алсу белән Аделия исемле кыз үстерәләр. Алсу килендә һөнәре буенча табиб.
Эшемне һәм авыл халкын шиксез яратам. Бездә изгелекне онытмаган, рәхмәтле булуга белгән кешеләр генә яши дип кабатларга ярата Зәлиябез. Хак әйтелгән сүзләре үк аның изгелекле, киң күңелле икәнлеген ачып сала түгелме? Тиешле медицина ярдәме күрсәтеп кенә түгел, мөлаемлеге, ихласлыгы һәм ягымлы сүзе белән шул ук вакытта таләпчән итеп дәшү белән дә даулаучы. Тирә-якка аклык, паклык өләшүче ак халатлы фәрештәдән ырсай халкы чынлап та уңды шул. Хөрмәтле кешебез безнең, без синең белән чын күңелдән горурланып яшибез. Чөнки Худайдан бирелгән сәләтеңә хыялың тап килеп, шуны чын барлыкка ашырган изге зат син Зәлия. Юбилеең белән ихлас котлыйбыз. Киләчәктә дә Радик белән тигез, матур тормыш телибез. Җаваплы хезмәтең алдында баш иябез. Бүлешәбез барлык шатлыкларны, бөтенбез бергә җыелып, гомерегезнең олы вакыйгасы күңелләрдә калсын уелып, матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнегез белән котлыйбыз, шатлык белән, озын гомер белән яшәвегезне генә телибез. Ничек рәхәт синең хезмәтеңә чын күңелдән рәхмәт дисәләр, вөҗданың пак, намусың саф булып, хезмәтеңә башын исәләр, гомер йомгаклары бер урала, бер сүтелә җилләр исәдә, йөрәк кенә 18-дә кала, яшьләр 55-кә җитсә дә. Иң изге теләкләр белән Ырсайдан Нурисламовлар гаиләләре Рәсүл, Рәмзия, Илнар, Алсу, Илина, Нефтекама шәһәреннән Регина һәм Илмир Әхмәтовлар, Югары Яркәйдән Мөнәвәрә апаң, Галлямовлар һәм Дәүләтовлар гаиләләре. Хөрмәтле юбилярыбыз Зәлия Мәгъфүрҗан кызы Ямалетдинова. Юбилейгыз мүбәрәк, истәләрегез түгәрәк булсын. Шушы хәерле сәгатьтә Ходай Тәгалә сезнең тормыш дәфтәрегезгә озын, якты, матур киләчәк язып куйсын. Якын кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә. Гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Багышлана бүген тик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын,